Biz birgəbiz, hürmətli dostlar, həm Tabın Ырыола bizдің менен бірге, оның Qorbaşı Fənili Qodaqayev бұл иртәне 5 июльдә bizдің менен қаршала. Фәнил Шәмсидинович, хәйрле иртә, һаумыһығыҙ. Хәйрле иртә, хәйрле иртә. Һаумыһығыҙ, бүгін фольклориаданың 3-нче көне бына башланып тора. Һеҙ күтәтеп бараһығыҙмы? Әлбиттә, мына кисә айруса парад. Тибетек битинден да өтөбү бикне кызык болду. Мен телевизордан гына карадым Мәүлиттен. Шунан соң да кеске концерт. Шундай күп төрлелерден келгендер, төрле жанрлар һәм башкаларын да башка карап шуһатлыны. Күңелле, рахат, тоқылып, гурланып утырабыз. Мына безнең республика шундай зур байрамды, зур сараны кабул ите алганына. Һәм шо нимәһе әһәмиятле әле менә экранда күрәгез, 2 дөнья рекорды қойылды. Әле күрәгез, менә Ватан этнопаркындагы 57 ил катнашлыгындагы хоровод, ягъни әйлән-бәйлән быюы. Бұл беренче рекорд була, икенчесе ул 71 милләт катнашлыгындагы хоровод, ягъни әйлән-бәйлән һәм 2 дөнья рекорды қойылды. Бұл снапта зур әһәмияткә ия. Афарин дип әйтәбез. Фәнил Шәмсетдинұлы, бүгін бұл иртәдә біз шулай Табын Ырыуы тураһында һүз йөрөтергә ниятләнгәнбез. Табын Ырыуы республикабыҙҙың ҡайһы тарафтарында йәшәй? Табын Ырыуын былай әйткәндә инде 10-нан ашу районда, 5 регионда һәм Татарстанда Табын Ырыуы вәкилдәре йәшәй. Улар компакт дип йәшәйҙәр инде, башҡаларын теге Бірәм-һәрәм яшәгәннәрен әйтмәйенсә, мына шул без шундый хан алып барабыз, шундый исәп алып барабыз. Улар инде айрылса, улар күп Кырмыскалы, Архангел, Гафури, Учалы райондарында һәм башка райондарда. Шулай ук Курганда, Хамар өлкәһендә, Һаратауда, Татарстанның Мөслим районында 8 авыл бар. Табындар яшәүче менә шуны. Улар аның 19 сабатта безнең мәшһүр Ырыудашыбыз Мөхәммәд Сәлим Үббаев әйткән, табындар башҡорттарҙың 4-тән 1 өлөшөн алып торалар дип. Әле лә шул нисбәт һаҡланып килә. Һәм без инде шу йыйынға әҙерләнгәйнек. Ул 10 июльгә тәғәйенләнгәйне. 10 июльгә тәғәйенләнгәйне. 5-нче йыйын булырға тейешен ул безнең Ырыудың ҡыҙғанысҡа ҡаршы мына шул ковид арҡаһында күсте. Әле ҡайсан булырын белмәйбеҙ, безнең әҙерлек бар. Без әҙербеҙ. Табын Ырыуыны әле бер шәхесен әйттегеҙ, билдәле тағыла, ниндерәк билдәле шәхестәрҙе һынай башлаһаң, безнең шәхестәр күп инде, уны алып китһәк, Учалынан әйтәйек, Муса Муртазин, Александр Матросов, Әмир Абдуразаков, һеҙҙең дикторлардан Найла Ғәләүетдинова, телевидениеға ғына келгенде. Һәм башҡалар да Ирек Кенәбулатов, Нияз Мәжитов, күп инде улар. Күп шуңа улар төрлө өлкәләрҙә эшләгән, төрлө өлкәләрҙә эшләгән ғалимдар, журналисттар, яҙыусылар, инженерҙар, врачтар һәм башҡалар улар республика тормошына улар зур өлөш индерәләр. Төрле йәһәттән, икътисади йәһәттән дә, монда идеология мәсьәләләренә лә ҡалғанда, шуңа уларҙың беҙ уларҙы туплап, Табын Ырыуының 100 арҙаҡлы шәхес дигән китап әҙерләнек, сығарырға йыйынабыҙ. Республикала барып инде 100 арҙаҡлы шәхес дигәнде, беҙҙең Табын Ырыуында барыу. Беҙҙең эшләнек, әҙерләнек, һәр бер нейҙән. Табындар бит уларны һибелеп утырған, шуның уларҙың төрлөһө бар. Бер табын ғына тип әйтеп булмай. Табын, Барын табын, Күбәләк табын, Дуан табын, Кәлсер табын, Кесе табын, һәм башҡалар бер 20-нән ашу табынның тармаҡтары инде. Улар Тәтешле районынан алып, әйттем инде, Ауырғазы районына, Дәүләкән районына һәм Курган, башҡа өлкәләргә таралғандар улар. Табындарҙың шулай ҡыҙыраҡ ғөрөф-ғәҙәттәре, йолалары ла беҙҙе ҡыҙыҡһындыра, ниндәйерәк сараларҙа үҙем ҡатнашағыҙ һәм һеҙҙең ырыуҙаштарға хас сараларҙы әле телгә алһағыҙ ине. Мин теге съезға әҙерләнгәс теге отчет тип әйтәләр бит инде.
Оның турында мен нинди саралар үткәргән турында һөйләп тормай, мына безнең табын ыруына гына хас ул табын фес, табын яшьләренең Һабан туе. Без менә уны 3 районда үткәрдек, Архангельдә, Тәтешле, Кырмыскалыда, 4-нчесе менә быел, бәлким Үтернидә, Гафури районында. Бу табын яшьләренең Һабан туе ул теге спорт ярышлары, концерт мадарында гына түгел, ә онда без инде текеш яшьләргә белем әһәтеннән, онда белем майдансыктары, образовательный площадки дип әйтәбез русча. Шунда төрле юнәлештә яшьләр йыеп, онда модераторлар, спикерлар була бит инде, улар ниндидер темага эш алып баралар, шуннан соң проектлар эшләйләр, яшьләр һәм уларды яклайлар. Шуннан соң без уларды уже тормышта, сынбарлыкта уларга ярдәм итеп, уларның менә шул эшләгән пландары буенча уларга эш алып китергә ярдәм итәргә. Менә быел без планлаштыргайнык предпринимательство, эшкуарлык һәм туризм, шуннан Википедия, шуннан башкорт кызларының модаһы, һәм менә шундый темалар инде улар. Уларга яшьләргә кирәк, яшьләр белһен, яшьләр күрһен, яшьләр аңлаһын һәм шу үзләренең ниндидер алган белемен тормышта куллансын өчен менә шул бик файдалы дип уйлыйбыз инде. Шуның менә безнең тоже бер ни бар. Без Тәтешле районында үткәргәндә нидә табын фесте без ни этнодискотека үткәрдек. Менә бөтәһе русча һөйләйбез. Этнодискотека. Онда нимә кирәк? Теге һәрбер ыру, һәрбер килгән райондан килгән делегация ниндидер бер ни күрһәтә. Или бию күрһәтә, уен күрһәтә. Онда төрле ердә төрлечә бит инде. Шуны күрһәтеп, башкаларга өйрәтә. Шуны башкалар улар отып алып, үзләрендә кайтып күрһәтергә мөҗләр. Онда әлбәттә спорт ярышлары була инде. Спорт ярышларында безнең туры үзенчәлек бар. Һәр район бер нинди спорт төре өчен җаваплы. Әйтәй, волейбол буенча Кырмыскалы район икән, ул команда алып килә, шуның призлар алып килә, үзе оештыра. Нинди ярышты бүләкләй, җиңүчеләрне билдәләй. Бу мәҗбүри инде, чөнки безнең бит инде җәмәгать оешмасы буларак безнең аксамалар юк. Шу тегеннән менән тартып юлгып дигән хәмәктә булды инде. Шу юлга, менә шул юл белән үткәрәбез. Монда тыш әлбәттә күп филәргә булыр инде монда. Безнең менә тагы бер ни әйтергә әйтәм, без 3 районның башлап язучы шагыйрәләре дип әйтәйек инде. Уларның конкурсы үтә безнең район гәзитләре, Архангель, Кырмыскалы һәм Гафури район гәзитләре бергәләшеп менә шул конкурс үткәрәләр һәм без беренче елда ук ул конкурсның йомактары буенча китап та чыгардык. Шамны әйтеп битергә әйтәм, без менә безнең үзебез табындар турында шуның менә әгәр ни булса без менә буларын да эшләйбез инде. Шуның менә без табындар дигән безнең менә бу герб, безнең Рудан гимны бар, оны үзләрен Ирегә Кеня Буладов мәрхүм язып калдырды. Ул шул менә шул Кыскаһы хәтерләренә төшерүтә телевизор карасларын табын ыру вәкилләренең 10 июльгә тәгаенләнгән съезд әлегә кисектерләп торылды. Оны ультралагыга мотлак рәвештә хәбәр итәрләр һәм Корбашы Фәнил Шәмсетдин улы Кудакаев менә без был иртәлә табын ыру үзенчәлекләре, табын ыру халкы турында күбрәк мәгълүмат билдек. Һезгә зур итеп рәхмәт алып барган эшләрегездә уңышлар теләйбез. Ырулаштарыгызга кайнар сәлам бездән. Дәрай рәхмәт сезгә.